Укучылар, папа властінің куәті һәм католик ширкәүе дейілген темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Ширкәү байлыгының чыганаклары схемасын төзегез. Дөрес җавап. Беренче, ширкәү гышыры. Икенче, йолалар өчен түләү. Өченче, ширкәүдә хезмәт итү урыннарын сату. Дүртенче, индульгенцияләр сату. Бишенче, изге сөякләргә кагылган өчен түләү. Икенче бирем. Текстта төшеп калган сүзләрне куеп, җөмләләрне языгыз. Дөрес җавап. Христианлык гөнаһ һәм тәүбә төшенчәләрен кертә. Гөнаһлы кеше хәтта җинаятьче тәүбә кыла, ягъни Алладан гафу сорап дуга кылачак руханига үзенең гөнаһлары турында ихластан сөйләсә, ул үзенең җанын саклап кала ала дип санала. Ширкәү бер кашанда өметне җуймаска өйрәтә. Өченче бирем. Сүзләргә аңлатма бирегез. Җавап. Гышыр. Ширкәүгә түләнә торган салым. Индульгенция, гөнаһларны ярлыкау грамотасы, православие, хак дин дигәнне аңлата. Дүртенче бирем. Рим папасы һәм император арасында җирдә иң югары властька аларның кайсысы ия булырга тиеш дигән темага чагыштырулар кулланып, шул заман кешесе исеменнән хикәя языгыз. Укучылар, папа властінің куәте һәм католик ширкәүе дейілген темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз!